Яңы Мораптал авылы бездә кояшлы көн менән каршыланы. Республика данлыклы улдар үстергән төбәк менән танышу, иҗади төркем өчен аерылса яваплылык өстәгәндә ине. Беренче профессионал башкорт композитор Газиз Әлмөхәммәтов, танылган язучы, драматург Баязит Бикбай тап ошо ердә үткән. Авыл халкы менән аралашканда был яһәттән зур горурлык хисләрен тойды. Яңы Мораптал авылында бер урта мәктәп, балалар бакчасы эшләп килә. Мәдәният йорты эшләп килә, Мораптал участка больницасы эшләп килә. Авыл халкы башласа нимә белән шөгыльләнә? Яшелсә, емеш үстерә инде, бәрәңге үстерә, мал тота. Бик тырыш, әүдем, мөлаем, яхшы халык яшәй дип әйтергә кирәк. Мәктәп булган ердә яшь гаиләләр күпләп төпләнә. Данлыклы драматург исемен йөрткән белем усагында бала сага өчен бар шартлар булдырылган. Безнең мәктәбебезнең 100 еллык тарихы бар. Менә 2019 елда 100 еллык юбилей үткәрергә планлаштырып торабыз. Бу яңа бина 2007 елда төзелеп бетелде. Бөтә кабинетлары булган, 2 урынлык столовая булган, ашханаһы булган, 150 урынлык булган актовый зал булган, спорт залдары булган, матур мәктәбебездә эшләргә тырышабыз. Мәктәп менән танышу барышында Баязит Бикбайга багышланган музейды күрү бәхете тейде. Баязит Бикбайдың автобиографик әсәрен укып, Баязит Бикбай ыруы Акъюлдан башлануын белдек. Акъюлдан килә Бикбай, Бикбайдың 2 улы булган, Йосыф һәм Шәрәфи. Шәрәфидің Гаяз улы һәм Гаяздың улы Баязит Бикбай булып сыга. Мәктәп, мәдәният йорты бер урамда урнашкан. Үзеңне монда кала паркындагы кеүек итеп хис итәң. Бөек Ватан һугышы ветераннар истәлегенә багышланган мемориал янында хәзер ошондай пушкалар урын алган. Бөек Ватан сугышына безнең авыл советыннан 417 кеше фронтка китте. Шуларның 205-е исән-сау орден медальләр белән әйләнеп кайтты. Шулар арасында Кужаков Мурат Галлям улы Советлар Союзы герое исемен алды. Яңы Морапталда бүген 1293 кеше яшәй. Авыл 20 урамдан тора. Береннән-бере уздырып төзелгән йорт ихаталар хуклану тойгы уята. Авылда шәхси магазиндар күп, урындагы китапханала укырга, белемен камиллаштырырга теләүчеләрне ихлас кабул итүен күрдек. Почта, банк хезмәте эшләү халыктың тормышын күпкә еңеләйтә. 2006 елда реконструкцияланган Мораптал авыл дәваханәһе аерым игътибарга лаек. Ул замана талапларына җавап биргән корамалдар белән җиһазландырылган. Бында квалификациялы яшь белгечләр эшләй. Хезмәт ветерандары Зәкия һәм Рәҗәп Юлбарисовтарның бергә яшәүләренә 50 ел тулу айкалына авылдашлары зур тамаша оештырды. Юлбарисовтар авылдың өлгеле гаиләләренең береһе, Рәсәйдең иң абруйлы шәхесләр энциклопедия исемлегенә индерелгән СССРның һаулык хаклау отличнигы Рәҗәп Улатай оста гармунчыла икән. Был гаилә авылыбызның иң өлгеле гаиләләренең береһе булып тора. Яшь буынга өлге, бер-беренә терәк булып, халкыбызның гаилә кыйммәтләренә тугры калып яшәгәнсез. Беренче башкорт композиторы Газиз Әлмөхәммәтов исемен йөрткән музейда килгән кунактарда зур кызыксыну уята. Музей бәләкәй генә 3 экспозициягә бүленгән. Беренче экспозиция Газиз Әлмөхәммәтов залы. Был залда уның зур портреты ян-як стеналарда. Үзенең тугандарының, якындарының фотосурәтләре, ноталары, кайбер документлары һәм концертларыннан афишалар безнең музейда һаклана. Авылдың балалар баксаһы шау сәскәгә күмелгән кебек, шат тавышлар белән тулы, 70ләгән кескәй бында мәктәпкәсе белем ала. Мәктәп укучылары белән Ленинград блокады катнашучысына кунакка инеп сыктык. Мораптал балалары Мәгърифә Ярый кызы Танатаровага килеп, йорт тирәһендәге эшләрдә ярдәмлашуы матур йолага үрелгән. Киргәз районында барлыгы 2 зур авыл хуҗалыгы кооперативы эшләп килә. Бүген без шуларның береһе Киров исемендәге авыл хуҗалыгы кооперативында без үзегезнең менә шу хуҗалыктың уңышлары турында һөйләп үтәгез. Безнең хуҗалык игенчелек һәм малчылык белән шөгыльләнә. 16700 гектар еребез бар, 2000 баш мал, эре баш малы бар. Әлеге көндә иген культуралары убыркыһы бара. Яңы Мораптал өлгеле гаиләләре менән дә горурлана. Яшь буынга үрнәк күрһәтер. Районның үсешенә бар көсөн һалган гаилә менән танышу форсаты тейде. Мин туганнан бәләкәй вакыттан ук комбайнда штурманник булып йөрдем.
Шуннан мәктәпне бетергәч, штурманлык кылып йөргән вакыттан инде мине колхоз председатель вакытта Ишмаев Автогатьевич рекомендовать инде учетчик, помощник бригадир по учету эшләргә. Армиядан кайткач, Аксюн авыл хуҗалыгы техникумына укырга кирдем. Аны бетергәннән соң бригадир агроном булып эшләп йөрдем. Бер авыл нинди үзенчәлекле, танылган шәхестәре күп. Бүген Ер-Моң хуҗалык эшләрендә лә алдынгылыкны бирмәүләре хайран итте. Күп төбәктәргә өлге булырлык авыл дип әйтү дә хис арттыру булмас. Наил Юнусов, Эдуард Гайнанов, Руслан Гайнанов, Күйргәдә районы.